Хәерле көн, Дөнья студиясе әзерләгән тапшыруларны караучы милләттәшләребез. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин катнаша. Хәерле көн, Тәбрис. Хәерле көн. Менә татар яшьләре форумы һәрвакытта да актив. Әле бер чара уздырасыз, әле икенчесен оештырасыз, әле акыл фабрикасы, менә яңа татарча диктант уйлап таптыгыз. Шул сораудан башлап китим әле, татарча диктант кирәкме ул, кемгә кирәк ул, теләүчеләр бармы аны? Теләүчеләр бар. Дөресен генә әйткәндә, без аны уйлап чыгарган әйбер түгел. Һәрвакытта да чит илләрдә, Россиядә уздырыла торган шундый яңа форматтагы чараларганы, чараларны күзәтеп барабыз. Һәм инде татарлаштырабыз аларны. Ул менә Акыл фабрикасы да шулай туган иде, бер уйлаганда, әйдәгез менә Think Tank дигән формат бар, әйдәгез шуның татарчасын эшлибез дип. Һәм башкалар, һәм башкалар. Менә татарча диктантка килсәк, ул локально төрле төбәкләрдә, шәһәрләрдә һәм Казанда да оештырылган иде. Мәсәлән, медицина университеты бу язны уздырган иде үзенең университетында. Һәм мин үзем дә менә технология университетын тәмамлаучы буларак, шунда укыган идем шул диктантны. Һәм Новосибирсклар да әйткән иде инде форумның мөнбәреннән, әйдәгез менә татарча диктант уздырыйк дип. Менә шулай итеп ул ничектер өлгереп килде ул идея. Без аны ничектер тормышка ашырырга ашыкмый идек. Менә инде быел өлгереп җиттек. Һәм көз көне безнең шундый зур чаралар аз була. Күбрәк шундый ни, кечерәк чаралар. Һәм инде уйладык, менә ел саен бер үк вакытта күп кенә шәһәрләрдә, безнең югары уку йортларында язырбыз татарча диктант дип. Ул, әлбәттә, кирәк, чөнки менә мин аудиторияләрдә чыгыш ясыйм, һәрвакытта да сорыйм, сез татарча язасызмы? Әйе, постларыгызны, мәсәлән, инде ВКонтактеда, шулай бит, Инстаграмда. Менә мин үзем татарча алып барам, мәсәлән. Аңа карап лайклар да аз, азрак Түгел. булмый, әйе, Әйе. һәм фикер язучы да азрак түгел. Бик сирәк кеше яза яшьләр арасында. Әйе, әйе. Һәм хәтта менә карыйбыз, эстрадада җыр, җырчыларның аккаунтлары бик популяр бит инде. Хәтта алар да татарча бик сирәк яза. Ә уйласам бит аларның аудиториясе беренче чиратта Татар, татарлар бит инде. татар тамашачысы. Әйе. Һәм менә шушы яктан, бер яктан менә кешеләрне этәреп җибәрергә, әйдәгез менә татарча язу ул рәхәт, кызык. Аңа аз гына өйрәнсән әле грамоталы, матур итеп, тулы җөмлә язып була. Һәм икенче яктан менә без сайт ачып җибәрдек, диктант нокта татар дигән. Бу акциянең белем өстәү функциясе дә бар. Ул сайтта кеше теркәлергә мөмкин. Менә без теркәлсә, без аңа исенә төшерәбез почта аша. Ләкин бу мәҗбүри түгел. Инде анда кагыйдәләр бар, татар грамматикасына караган. Бар өч әсәр. Ул әсәрне кеше аудиосын тыңлый, язып карый һәм үз-үзен тикшерә ала. Димәк, инде әгәр дә Диктант язырга өйрәнә. Әйе, диктор укыган икән, бу бит инде татар әдәбиятын популярлаштыру да. Кеше Әлбәттә. менә кызыгып керә, карый һәм без алдан шул татарча диктантның әсәрен дә алдан әйтеп куябыз. Ул Әмирхан Еникиның Җиз кыңгырау дигән әсәре. Менә кеше миңа һәрвакыт әйтәләр, әни, Кызык буламыни инде текстын Әйтеп белгәч куйгач. дим инде, әйе. Мин әйтәм, менә әгәр дә без көтәбез инде бер меңгә якын кеше катнашыр Бер дип. меңгә якын бу бөтен Россия буйлапмы яисә Татарстан Россия, эчендә генә? Россия буйлап. Татарстанда безнең актлар залын алдык. Безнең ул уза филология һәм мәдәниятара багланышлар институтында. Алар безнең тулы шундый партнерларыбыз. Каюм Насыйри институты безгә ярдәм итә. Аларның бүлекчәләре менә ул шәһәрләрдә кая бар, Регионнарда. шунда уза да ул. Мәскәү, Петербург, Ижевск, Ижау инде, Уфа, Екатер. Екатеринбург, Төмән һәм Казахстанда Павлодарда һәм Кыргызстанда Бишкекта. Димәк, менә безнең актлар залы 300 кешелек, Әйе. ләкин инде калган аудиторияләр дә бар, безнең ресурслар җитәрлек. Башка аудиториягә дә утыртабыз, әгәр дә кеше килсә инде күп итеп. Менә безнең теркәлү узды инде бер 200 дән артык кеше. Тәбрис, менә диктант язарга теләүче башта теркәлергә тиеш, аннан гына килергә тиеш, Ул шулаймы? мәҗбүри түгел. Теркәлү мәҗбүри Әйе, түгел. теркәлү ул менә ул диктант сайтка керә. Әйе. Теркәлсә без аңа исенә төшерәбез. Әйе. Ә болай кеше үзе дә истә тота алса, ләк яисә кинәт кенә анда шимбә көне иртә Киләсе белән килеп барыйм китсә. әле дип килсә, без аны һичшиксез борып җибәрмибез, ул керә, аңа махсус бланк бирелә. Ул бланкта номер язылган була, ул исемен калдыра һәм яза. Һәм сайтта үзе генә беләчәк билгесен. Ничә, нинди Әйе, шуңа хаталы күрә, язганмы, хатасыз язган. әйе, Моны төбәкләрдә кемнәр куркып тикшерә? тормасын. Тикшерә филологлар. Профессионаллар. Димәк, менә мин әйттем, филология Ә институты. кем әйтеп яздыра? Укытучылар? Э, юк, бездә Казанда әйтеп яздыра Фәни Җиһанша. Ул инде Камал театры артисты. Әйе, Камал театры артисты. Ул инде шундый урта буын кешесе, безнең теге э, урта буын белән яшьләр арасында ничектер арадашчыга әйләнде ул Фәнис абый, бик активны актив рәвештә аккаунтларын да алып бара интернетта. Шуңа күрә без аны чакырдык. Э, алдан Бу җиз кыңгыраунын өзеген ул да белә, без генә дә беләбез инде. Әйе. Филологлар белән. Кайсы өзеге буласын. Ул теге паузаларын дөрес әйтер өчен һәм башкалар, һәм башкалар. Тәбрис, яшьләр генә катнаша аламы? Өлкән буын, мәсәлән, катнашасы килсә? Әлбәттә, безнең чаралар һәрвакытта да милләтенә дә карамый. Башка милләт тә катнаша ала, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Татарча яза алса? Әйе, яшенә дә карамый, анда кызмы ул, малаймы, аңа да карамый, чөнки Безнең чаралар һәрвакытта да эченнән татарча, ләкин бар, бар кеше өчен. Кем тели, шул катнаша ала. Әйе, әлбәттә. Ә менә регионнарда, э, шул ук Екатеринбургта, шул ук Мәскәүдә катнашырга теләүчеләр бармы? Күпме? Бар. Э, иң күбе, э, әйтергә кирәк, Мәскәүдә. Һәм ул табигый да, Мәскәүдә, чөнки яшьләр дә күп, аларның активлыгы да хәйран гына. Бар утызлап, иллеләп кешеләр менә языла, теләк белдерә. Мин уйлыйм, Уфада, Алла бирса, күп кенә кеше җыер, аларның да бар педагогика университеты, анда бар татар теле кафедрасы. Без үзебез дә уйлап торабыз, менә филолог, филология институтында уздырабыз. Анда да бик күп теләк белдерүче булачак. Чөнки Менә тотальный диктантны, мәсәлән, рус теленнән, аны рус филологлары башлап җибәргән. Димәк, теге грамоталы язуга игътибар итер өчен. Мин уйлыйм, безнең очракта да менә кая татар филологиясе кафедралары бар, кая бар татар мәктәпләре, һичшиксез менә татар телен тирәнтен өйрәнүчеләр алар теләк белдерәчәк. Тәбрис, менә мин бардым, катнаштым, ди, бер дә хатасыз яздым, ди. Аларны нишләтәсез менә? Бер Сайтка керәсез, Әйе. икегә язсагыз да, бишкә язсагыз да, Эленеп торачак инде. Сертификат булачак. Димәк, сезнең номер буенча, исем буенча электрон сертификат бирәбез. Татарча диктант институты катнашты дигән. Әйе. Ә кем бишлегә язган, аңа сертификат булачак бишлегә язган дигән. Димәк, ул аны, мәсәлән, Татарстанда дәүләт органнарына урнашканда, Ниндидер бәйгеләрдә катнашканда үзенең портфолиосына шундый бер өстенлек Кәгазьне булачак. салып куя инде, әйе. Тәбрис, изге эш, матур эш. Менә дәвамлы эш булсын, ярыймы? Шундый башлангычыгызны һәрвакыт күтәреп алсыннар. Татарстанда яшиме татар, Россия төбәкләрендәме, чит илләрдәме, менә шундый дәвамлы эш булсын. Бик матур эш. Һәркем үз туган телендә грамоталы язарга тиештер инде ул. Шулай бит? Шулай, әйе. Язырга һәм сөйләргә. Язырга һәм сөйләргә һәм укырга. Әйе. Уңышлар. Рәхмәт. Хөрмәтле Дөнья студиясен караучы милләттәшләребез, бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында кунакта Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Мөдәррис улы Яруллин булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. 29 октябрь, Татарча диктант. Казан, Уфа, Мәскәү, Санкт-Петербург, Ижау, Төмән, Екатеринбург, Павлодар, Бишкәк татарча язачак. Тулырак мәгълүматны диктант нокта татар сайтында карый аласыз.